Мне шушандай затлы музыка тыңлап үскән балалар, иншалла, бик зыялы кешеләр булып үсәрләр дип өметләнәбез. Мин әйтәсем килә, Сәйәр Хәбибуллин Түбән Новгород өлкәсенең Суксу авылында туса да, бөтен гомерен Мәскәүдә уздырган. Һәм аның күп кенә җырлары Мәскәүгә багышланган, рус телендә дә, татар телендә дә Мәскәү турында җырлары күп. Менә әйтәбез бит инде, Сәйәр абының көйләре матур. Ана мелодист дип әйтәләр, гениальный мелодист дип әйткән сүзләрне ишеткәнебез бар. Һәм шул ук вакытта бик моңлы булса да, ана җырлары патриотик дип әйтергә була. Шундый җырларның берсе үзе моңлы, үзе Мәскәүгә мәхәббәт сугарылган җыр «Мәскәү кызы» дип атала. Гөлшат Зәйнашева сүзләренә «Мәскәү кызы» дигән көй Сәйәр Хәбибуллин музыкасы һәм башкара Казан кунагыбыз Татарстанның ат казанган артисты Рөстәм Асаев. Thank you.
Зурахмат, хурмат, сайрабай, сусуматур. Туған күніңіз біле юбилейді айтасы келмей, шеңкел бұл әлі сіздің ғымырлы ортасы ғына болсын. Исәнің саулықта шолай матур жырларда әлі бізге, яшылерге ғана көріп тұрасыз. Бек көп матур жырлар өсіп келе, оларда жырлай салары келе. Ұзымдар тіліп, келесі сіздің матур жыр Мәскеу қызы ғына түрді, әнді Қазан қызы білен әбірер жыр жырласақ дұрыс болар. Әм келесі жырымыз енді Қазан қызы білен болар. Һәм шуңа күрә аның музыкасы бик
Улы яштагы кишләр өчен дә аңлаешлы булырга тиешле кебектер инде. Әмма менә күреп торасыз, кайчандыр иң беренче булып Сәйер абыйның җырларын Илһам Шакиров, Әлфия Узалова җырлаганда, хәзер яңа буын җырчылар башкара, Рөстәм Асаевны тыңладыгыз, һәм инде хәзер сәхнәдә басып тора Татарстанның иң гүзәл кызларының берсе. 4 тапкыр татар җыры фестивалінің, татар жүрі конкурсының «Алтын барс» премиясына лайық болған жүрші Ильвина. Матур жырларыгыз үшін, бізді шақырып тұрғаныңыз үшін. Бик зор рахмет, мейірімі бізден сізден.